Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля ашрафил расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Фазлы рәхмәтен һәм ризалыгыңа өмет итеп. Укылган ошбу Коръәни Кәрим аятьләрен разый булып кабул кыл. Аларның хасил булган зур савапларны Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләм, аның әһле бәйте, сахаба кирамнарыбызның, атасы һәм анабыз Хава, җәмәгатьнең дә янәшәләребезнең рухи Әти-әни, әби-бабай, кыз туганнарыбызның, өсләребездә хокуклары булып, догага мохтаҗ булган мөселман кардәшләребезнең рухларын шат кыл, урыннарын Кылган гыйбадәтләрне, Рабби, кабул кыл, җәлеп кылган, кылган гөнаһларыбызны гафу ит. Я Рабби, безгә саулык-сәламәтлек бир, йөргән юлларда иминлек, эшләгән эшләребездә хәер, уңыш, бәрәкәт насыйп әйлә. Тәүфыйк, һидәятеңне бир, малларыбызга бәрәкәт, муллык насыйп ит, кеше кулларына мохтаҗлыкка төшермә, сүзләребезне үтемле, урыннарыбызны дәрәҗәле кыл. Динебезгә файдалы, я Раббым, һәм бәхет сәгадәтле гомерләр белән яшәргә насыйп әйләсен. Тигез гаилә тормышлары, тәүфыйклы иманлы, я Раббым, сау-сәламәт балалар, хәерле нәсел дәвамчылары, догачыларыбызны насыйп әйләсен. Я Газиз Аллаһ, бәла-каза, хәвеф-хәтәрләрдән ут-күздән, яман кешеләрнең сүзеннән, күзеннән, залим, мазлум куллардан сакласын иде. Я Рабби. Инде фазл рәхмәтләрең илә бөтен мөселман кардәшләребезгә кайда гына булсалар да, нинди җирләрдә яшәсәләр дә, нинди авырлыклар кичерсәләр дә, Раббым, җиңеллекләрен бирергә насыйп әйләсен иде. Гөнаһларын гафу кылмаларын, изгелекләрен кабулларына кылсын иде, я Рабби. Иманнарын нык кылып, Коръән сөннәт юллары белән бердәм булып яшәргә насыйп әйләсен иде. Я Рабби, фазл рәхмәтләрең илә инде һәрбарчабызга да шушы гомерләребезне иман белән яшәргә насыйп әйлә. Иман белән үз хозурларыңа кереп, вәгъдә иткән җәннәтләреңә керергә насыйп әйләсен. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واحشرنا يوم القيامة مع الأبرار برحمتك.